Исәнмесез балалар, дәресебезнең темасы хезмәт тормыш нигезе. Һәр төрле эшне хезмәт дип әйтеп булмый. Хезмәт белемнәр һәм осталыклар таләп итә торган кеше эшчәнлеге. Хезмәт максатсыз булмый, аның һәр вакыт нәтиҗәсе була. Хезмәт кешене яшәү өчен кирәкле нәрсәләр: азык, кием, көнкүреш, кирәк-яраклары торак белән тәэмин итә. Хезмәт эштәлеге һәм катаулыгы белән аерыла. Һәр кеше дә табиб, программист, хат ташучы булып эшли алмый. Мәсәлән, йөк ташучы хезмәте гади хезмәт булып исәпләнә. Ә менә инженер катлаулы, зур белемнәр таләп итүче техника, приборлар белән эш итә. Шуңа күрә аның хезмәте катлаулы дип санала. Түбәндә тәкъдим ителгән антонимнар арасыннан космонавт, сатучы, шахтер, укытучы, рәссам, игенче, хуҗабикә, урам себерүче, программист хезмәтләрен тасвирлаучыларын сайлап ал. Нәрсә хезмәт белән табыла? Дөньяның барлык байлыклары иң баштан алтын, көмеш белән түгел, ә нәкъ менә хезмәт белән табылган дип санаган Шотландиянең бөек икътисадчысы Адам Смит. Чынлап та, хезмәт һәр төрле байлыкның чыганагы булып торамы? Күп төрле продуктлар хезмәт нәтиҗәсендә барлыкка килә. Алар арасында әйберләр, төрле эшләмәләр һәм шулай ук хезмәт күрсәтүләр. Мәсәлән, сине алдыңда яткан китап эшләнмә. Шеш тарашка яисә табибка барасың икән, син хезмәт күрсәтүдән файдаланасың. Хезмәт ничек бәяләнә? Хезмәт иҗтимагый файдалы хезмәт ул. Җәмгыять төрле профессия кешеләрнең хезмәтләрен, төрле хезмәт төрләрен төрлечә бәяли. Бөтенесе дә теге яки бу хезмәтнең җәмгыять өчен ни дәрәҗәдә кирәклеге, кеше өчен мөһимлеге, кыйммәтлеге белән бәйле. Кагыйдә буларак, җәмгыять өчен югары белем дәрәҗәсе, махсус әзерлек, иҗади сәләт таләп итүе хезмәт күпкә кыйммәтлерәк санала. Хезмәтне бәяләгәндә башкарылган эшнең күләме һәм аның сыйфаты әһәмиятле роль уйный. Хезмәт өчен түләү хезмәткәрләрнең хезмәт хакын тәшкил итә. Сыйфатлы хезмәт мактауга лаек. Ул премия яки өстәмә түләү, ә кайвакыт рәхмәт хаты һәм эшеңне мораль бәялү, хуплау, мактау була ала. Начар хезмәт өчен штраф яисә хатта эштән чыгару рәвешендә җәза бирергә мөмкин. Балалар, әйдәгез әле фикерләшеп алыйк, нәрсәсен ул байлык? Берәүләр өчен бу акча, кыйммәтле әйберләр, бай итеп җиһазланган йорт, башкалар өчен сәламәтлек, якыннарны аңлавы, тугры дуслар. Өченчеләр өчен китаплар, музыка, сәяхәт итү мөмкинлеге, яңа нәрсәләр белү. Чүлдәге юлчы өчен су байлык, ә су басулар вакытында кешеләр өчен ул бәла. Африкада яшәүчеләр өчен банан яки әфлесун берни дә кыйммәткә ия түгел, ә төньяк халкы өчен алар экзотик, җиләк-җимеш. Байлыкка омтылу гаеп эш түгел, аның нинди максатларда файдалануы мөһим. Әгәр кирәксез юк булып ята икән, сандыктагы алтынның берни дә кыйммәте юк. Байлыкка ирешү чаралары арасында да аерма зур. Намуслы хезмәт, талант белән табылганмы ул, әле ялган һәм алдашу юлы беләнме? Беренчесен җәмгыять хуплый, икенчесен гаепли. Байлык кеше бәяли алган бөтен нәрсә. Кеше аңа ирешергә һәм үзенең керемнәрен шуның өчен тотарга әзер. Кешенең байлык чыганаклары булып табигать ресурслары да хезмәт итәргә мөмкин. Җир, урман, файдалы казылмалар, байлыкның тагын бер чыганагы хезмәт эшчәнлеге нәтиҗәләре. Мәсәлән, төзелгән йорт, утыртылган бакча, язылган китап, иҗат ителгән музыка. Әһәмиятле байлык чыганагы кешенең башкалар тарафыннан танылган һәм бәяләнгән белемнәре һәм осталыклары. Балалар, бүген без сезнең белән дәрестә хезмәт турында сөйләшеп алдык. Теория өлешебез тәмам. Киләчәк дәрескә кадәр.